2018 елны, тагын өч елдан Максим Горькийның 150 еллыгы булырга тиеш. Үткән елны, 2015 елда Путинның указы чыкты. Өч ел алдан. Менә алар, без алардан үзе үрнәк алырга кирәк һич югында. Без Мәскәүне сүгеп утырабыз, әмма алар безгә караганда бу мәсьәләдә өч ел алдан инде Максим Горькийның 150 еллыгы турында указ чыкты, президент указы. Киләчәктә боларны әйтербез. Чыннан да музейлар турында бик дөрес әйттеләр. Инде кат-кат әйтә-әйтә мин шулай ул хакта президентка хат язган идем. Ни өчен әле Толстойның да музее гөрләп ачып җибәрдек, Максим Горькийныкын да, Баратынскийныкын да, Аксеновныкын да. Ни өчен Тукайныкы җимерек, ни өчен Шәриф Камалныкы җимерек, ни өчен Сәйдәшнеке җимерек? Бу болай була алмый безнең республикада. Мондый, менә боларны мин тагын ни өчен әйтәм боларны? Чөнки сез булганга күрә. Матбугатта сез моны көн саен язарга тиеш. Моны без белеп кенә монда без дүрт кеше белеп кенә бер нәрсә булмый бит теге. Без хат язып кына, бәлки кайбер нәрсә үзгәрмәскә дә мөмкин. Чөнки җәмәгатьчелек фикере кирәк. Анда әгәр дә сез матбугатта чыкса бу турыда, аның халыктан хат та язырлар, мөрәҗәгатьләр дә килер, башкалардан килер иде. Җәмәгатьчелек фикере барыбер ул колакка керә ул. Шуңа күрә болар турында язсагыз иде.